Hayırlı gün исәнмесез, Яңа Гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында алга таба сөйләрбез. Владимир Путин бу атнадан рәсми рәвештә Россия президенты вазифасына кереште. Инаугурация Мәскәүнең Зур Кремль сараенда узды. Тантанага меңләгән кеше чакырылган. Хөкүмәт вәкилләре, төбәк җитәкчеләре, депутатлар, җәмәгать эшлеклеләре, дин әһелләре, СВОда катнашучылар. Залда Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов бар иде. Тантана дәүләт әлемнәрен алып чыгудан башланды. Аннары президент кулын Конституциягә куеп ант итте. Бу аның 5нче тапкыр ил башлыгы вазифасына керешүе. Март аенда узган сайлауда Владимир Путин 87% тавыш җыйган иде. Владимир Путин үз чыгышында Россия халкына ышаныч һәм теләктәшлек өчен рәхмәтен җиткерде. Алдагы елларда максат һәм бурычлар турында сөйләде. Наши решения по развитию страны и регионов должны быть эффективными и справедливыми, повышать благосостояние, качество жизни российских семей. Мы уверенно смотрим вперед, планируем свое будущее, намечаем и уже реализуем новые проекты и программы, которые призваны сделать наше развитие еще более динамичным, еще более мощным. Мы единый и великий народ, и вместе преодолеем все преграды, воплотим в жизнь все задуманное. Вместе победим. Тантанада катнашучылар арасында безнең республика рәисеннән тыш Владимир Путинның сайлау штабы вәкилләре, шулай ук Дәүләт Думасына Татарстаннан сайланган депутатлар бар иде. Бүген бик мөһим көн, бөтен Россиягә, бөтен дөньяга әйтәсем килә. Мин икенче мәртәбә менә шушы церемонияда катнашам. Алдагы көннәрдә бик күп үзгәрешләр булырга тиеш. Кешеләр күп көтә үзгәрешләрен. Һәрбер кеше үзенең авылында, шәһәрендә үзгәреш көтә. Һәм шуңа күрә менә бүгенге көннән иртәгә үк безнең хөкүмәт, яңа хөкүмәт булачак. Һәм алдагы көннәрдә тагы үзгәрешләр булыр. Бик күп көтәбез менә шушы көннән бөтенебез дә без. Инаугурациядан чыгып барышыбыз, күңелләр шундый дулкынлануда, шатлануда бара. Бик зур рәхмәт халкыбызга, матур иттереп сайлаулар үткәрдек. Инде менә бүген президентның халыкка калган антын тыңладык. Бүген без ватаныбыз өчен, гомумән бөтен дөнья өчен бик мөһим чарада катнаштык. Бу бүгенге чара безнең киләчәгебезгә яңадан ышаныч белән карау. Чөнки безнең президентны үзебезнең халкыбыз гына түгел, бөтен гарәп, ислам, мусульман дөньясы тирән ихтирам итә һәм аңа үзенең ышанычын белдерә. Шуның өчен без президентыбыз белән бергә киләчәккә зур ышаныч белән карыйбыз. Узып баручы атна 9 май җиңү көне уңаеннан оештырылган вакыйгаларга бай иде. Аларда Татарстан Дәүләт Советы депутатлары катнашты. Казанның Җиңү паркындагы мәңгелек утка Татарстанда яшәүче төрле милләт вәкилләре чәчәк салды. Тантаналы митингта Дәүләт Советы Татарстан Халыклар Ассамблеясе рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, милли мәдәни берлек җитәкчеләре, яшьләр, студентлар килгән. Мәңгелек ут янына чәчәкләр салганнан соң 1 минут тынлык игълан ителде. Нинди телдә сөйләштеләр дә, нинди диндә булсалар да, төрле милләт вәкилләре бу көннәрдә аеруча бердәм. Аларны уртак тарихыбыз берләштерә, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Безнең традициягә керде, менә шулай иттереп 9 май көне алдындан җыелышып, үзебезнең арадан киткән, гомерләрен биргән кешеләрне, әти-әниләрне, әби-бабайларны искә алып, аларга дан итәбез. Тантанада катнашучы яшьләр Бөек Ватан сугышы турында төрле телләрдә шигырьләр сөйләде. Алар русча һәм татарча, шулай ук белорус, үзбәк, таҗик, казак телләрендә яңгырый. Ватан өчен төрле милләт вәкилләре татар, рус, украин, белорус, үзбәк, казак, азәрбайҗан, чуваш, таҗик, удмурт һәм башка халыклар батырларча сугышкан. Бойрак итеп илгә турылыкны, утны, суны кичте бу егет, автоматы түгел, ата түгел, анты белән көчле бу егет. Жасалган жок салтанат, жаудың булуга ермеге. Жауда калып Ленинград, жаралган жок көн келип. Минем үзем дә гел бабаем булды. Әбиләрем гел аның турында сөйлидер. Ул
сугышка киткәндә, аның үзенең 3 баласы калды, әле 4-нчесе тумаган иде. Менә Соя булуны әбимем тагы бер, ул Сириендә гел. Әйтинде күрмичә калдым дип, чөнки безнең бабаебыз кызганычка каршы кайта алмады. Действительно, это святой праздник. Җиңү көне зур бәйрәм, кайгылы да, шатлыклы да, күпме кеше тынычлык, яхшылык, яктылык өчен үз гомерләрен биргән. Ради мира, ради добра, ради света. 9 май җиңү көненең төп тантанасы җиңү парады. Ул илнең хәрби куәтен, ир-егетләребезнең бердәмлеген күрсәтүче йөреш. Казанның нәкъ үзәгендә 1000 еллык мәйданында. Алгы сафта ветераннарыбыз, сугышта катнашучылар, тыл хезмәтчәннәре, Камалышта калган Ленинградтан күченүчеләр. Татарстанда көннәрнең солкын туруы да бәйрәм рухын төшермәде. Ихтибар! Казанның 1000 еллык мәйданыннан сәламлыйбыз сезне. Казанның нәкъ үзәге 1000 еллык мәйданында меңләгән кеше. Татарстан халкы республика җитәкчелеге, ветераннарыбыз, өлкәннәр, бәйрәмнең кадерле кунаклары, көн салкын оештыручылар, әби-бабаларга җылы юрганнар әзерләгән. Мәйданга чайка машинасында Рөстәм Миңнеханов белән Минтимер Шәймиев килә. Күп еллык традиция буенча рульдә рәис үзем. Машина тәрәзәсенә әтисенең абыйсы Галимҗан Миңнехановның фотосурәте беркетелгән. Ветераннарны сәламлыйлар, яннарында урын алалар. Танк училищесы курсантлары җиңү байрагын Россия һәм Татарстан әлемнәрен алып чыга. Казан 4-нче тапкыр җиңү көнен хезмәт даны шәһәре буларак каршы ала. Кызыл мәйдан белән турыдан-туры элемтә урнаштырыла. Ил халкына Владимир Путин мөрәҗәгать итә. 9 мая – это всегда очень эмоциональный, пронзительный день. В каждой семье чествуют своих героев. Всматриваются в фотографии, в дорогие любимые лица. Вспоминают родных, их рассказы о том, как они воевали, как работали. День Победы объединяет все поколения. Мы идем вперед, опираясь на наши вековые традиции. 79-нчы җиңү язын Татарстанда 11 мең ветеран каршылый. Рөстәм Миңнеханов аларга мөрәҗәгать итә һәм хөрмәтен белдерә. Хөрмәтле ватандашлар, сезне чын күңелдән Бейік ватан сугышында җиңү көне белән котлыйм. Татарстандан гына фронтка 700 мең якташыбыз китте. Аларның яртысыннан артыгы сугыш кырында ятып калды. Без сезгә бик рәхмәтлебез. Яу кырыннан кайтмаган солдатларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Казан гарнизоны гаскәрләренең тантаналы йөреше башлана. Традиция буенча парадны Суворов училищесының барабанчылары ача. Уфыкта Казан гарнизоны хәрбиләре, Эчке эшләр, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, Росгвардия, УФСИН хезмәткәрләре күренә. Әфганчылар, кадетлар, курсантлар уза. Менә мәйданда хәрби техника да күренә башлады. Беренчеләрдән булып бирегә данлыклы Т-34 танклары чыга. Бөек Ватан сугышы елларында аларны татарстанлылар җыйган акчага төзиләр. Һәм 1943 елны фронтка 200-дән артык шундый танк җибәрелә. Аларның һәрберсенә колхозник Татария дип язылган була. Катюша, БТР, зениткалар урнаштырылган машиналар үтә, артистлар сугыш чоры җырларын сәхнәләштерә. Бәйрәм концертын ветераннар бирелеп күзәтә, күңелне истәлекләр биләп ала. 3-нче класстан эшләдем үзе, аннан соң инде менә бу армиягә вакыт җиткәч, армиягә киттем, воен интернационалист булдым. Безнең өчен бик зур бәйрәм. Без кечкенәдән 9 яшьтән колхозда эшләгән кеше менә мин. Хәзер миңа 100 яшь була башлый. Без шушы көннәргә җиттек. Алланың биргәненә шөкер. Сугыш бөтенебезне дә ул җиткерде бөтенебезгә дә. Сугыш елларында соңда бик авыр вакытлар булды. Ашарга ипи җитмәгән вакытлар да булды. Ну, әйбәт кенә, Аллага шөкер, исән-сау менә хәлдә яшәп атабыз. Әтием Атачалда канса сугышта булган. Мин сугыштан соң туганмын 46 елны. Ул сугыштан кайтканнан соң тагын 8 туганбыз. Дәһшәтле сугыш һәр гаилә тарихында тирән из калдырган. Җиңү килгән. Бабамнар бу көннәрне күрмәгән. Түшләренә медаль тагып, парадларда йөрмәгән. Бер бабам Каюм исемле, берсесе Нур Мөхәммәд.
Аларга без шын йөрәктән әйтәбез мең рәхмәт. Шушы көнне инде без аларның менә сурәтләрен булса да алып, аларны искә алабыз һәм алар рухына дуа кылабыз. Әтием Камил моряк, Севастопольда ул армияда булды. Бабайларым, әбиләрем катнаштылар сугышта. Әнинең абысы Бижиси пропал Сабиров Габдулла. Әтием сугыштан соң сугышта 45 елны кайтты. Менә мин сугыштан соң туган бала Германиядә, Дрезден шәһәрендә. Бәлки чактан шундый матурлык күрсәтәбез. Белсеннәр безнең әби, бабайлар нәрсә өчен сугышканнар. Парад данлыклы җиңү көне җыры белән тәмамланды. Илмира Калимуллина белән Дмитрий Певцовка кушылып, бөтен мәйдан җырлады. Безнең якташлар яу кырында кулларына корал тотып та, тылда эшләп тә бөек җиңүгә үз өлешен керткән. Сугыш белән бәйле саннарда көенеч тә, бәхәссез хезмәт батырлыгы да бар. Казанга шуңа хезмәт батырлыгы шәһәре исеме бирелгән. Татарстаннан Бөек Ватан сугышына 700 мең кеше киткән. Шуларның 378 меңенә кире әйләнеп кайту насыйп булмый. Дәһшәтле сугыш елларында күккә күтәрелгән һәр 6нчы очкыч Казанда җыелган була. Илнең 70тән артык завод фабрикасы республика территориясенә күчерелә. 600дән артык корал, хәрби кирәк-ярак, снаряд, шартлаткычлар фронтка озатылган. Татарстан госпитальләрендә 334 мең яралыны дәвалаганнар. Аларның яртысыннан артыгы кабат фронтка китә. Республика авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре фронтка 131 миллион тонна икмәк, 39 миллион пот бәрәңге һәм яшелчә, 56 миллион пот ит, 200 мең тонна сөт тапшыра. Республикада 11 меңдә 34 ветеран яши. Шуларның 195-е Бөек Ватан сугышында катнашучылар. Ленинград камалышында булган 84 кеше яши. Фашист концлагерләрендәге тоткынлык афәтен үз башыннан кичергән 96 кеше гомер итә. Хәзер 7853 тыл хезмәтчәне һәм Бөек Ватан сугышында катнашучыларның 1382 тыл хатыны исәпләнә. Җиңү көне алдыннан Дәүләт Советы рәисе Бердәм Россия партиясының Татарстандагы бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин ветераннар белән аралашты. Ел сайын ул шулай хәлләрен белешеп, бәйрәм белән котлый. Бу юлы видеолемтә аша Ярчаллының ветераннар госпиталендә дәваланучылар белән аралашты. Валентин Лысак белән Тахир Мурзинның икесенә дә 97 яшь. Тахир Мурзин 9 балалы гаиләдә үсә. Әтиләре сугышта хәбәрсез югалган. 14 яшендә якыннарын ачлыктан саклар өчен җаваплылыкны үз өстенә ала. 17 яшендә 1944 елда үзе дә фронтка китә. 1 ел дәвамында Саратовта немец әсирләрен саклый. Сугыштан соң шахтер булып эшләгән. Сезнең нинди хәлләрегез бар? Нинди сорауларыгыз бар? Бегом не будем, но ходить будем. Я думаю так. Allah versa. Жаловаться даже не грех будет жаловаться. Виктор Рахматович, большое спасибо. Желаю доброго здоровья и долгих лет жизни. Үрнәк булып торыгыз менә шушылай торып. Валентин Лысак сугышка 16 яшьтә 1943 елда китә. Хәрби диңгез мәктәбендә укып, сугышта самолетларга хезмәт күрсәткән. Армиядән 1950 елда гына кайта. КамАЗ төзелешендә катнашкан 2 ветеранның да Бөек Ватан сугышында Германияны җиңгән өчен дигән медальләре бар. Ветераннар бүген тормышларыннан канәгать булуын әйтә. Көр күңеллеләр. Ярар. Вакытыгызны бүтән алмыйм. Вам также здоровья. Спасибо. Крепкого. И продолжайте свою жизнь, как говорится, и работу тоже. Я клятву дал. Мин бирешмәскә дип ант иттем. Тормышта гел алга барырга дип максат куям. Һәр иртәдә 2 чакрым йөреп керәм әле мин. Я выхожу гулять. Турыдан туры очрашып, аларны тәбрикләп, рәхмәт сүзен җиткереп, аларга яшьләребезгә үрнәк күрсәтәбез. Бу атнада Бердәм Россия партиясе алдан тавыш бирүдә катнашырга теләүчеләрдән документ кабул итүне тәмамлады. Партия Дәүләт Советына сентябрьдә узачак сайлауда кандидатлыкка кандидатларны ачыкларга җыена. 343 кандидат теркәлгән, аларны онлайн тавыш бирү нигезендә сайлап алачаклар.
Электрон тавыш бирү май ахырында булачак. Татарстан парламентына киләсе срокка депутатлыкка җыенучылар арасында төрле һөнәр ияләре, хәтта эшсезләр дә бар. Иратлар 75, хатын-кызлар 25%-ны тәшкил итә. Без бүгенге тапшыруда депутатлыкка җыенучыларның кайберләре белән очрашып, максатлары, нинди уй-фикерләр белән тавыш бирүдә катнашырга теләүләрен белештек. Татарстан парламентына депутат булып сайланырга теләүчеләрнең исемлеге интернетта бар. Бердәм Россия партиясенең сайтына кереп, документ тапшыручыларны барысында күрергә була. 361 кеше гариза биргән, 16сы төрле сәбәпләр аркасында үз кандидатурасын алган. 343 кеше катнашачак. Парламентта 100 депутат мандаты барлыгын исәпкә алып, бер урынга 3 кеше туры килә. Документ тапшыручылар арасында дәүләт һәм муниципаль хезмәткәрләр, мәгариф һәм фән, мәдәният, спорт, сәламәтлек саклау, сәнәгать, хокук саклау, бизнес өлкәсе кешеләре бар. Хәзергә 6нчы чакырылыш депутатлары күп. 8 район башлыгы, махсус хәрби операциядә катнашучылар. Документ тапшырган һәр кеше үз планын белдереп, халыкка мөрәҗәгать видеоролик урнаштыра. Добрый день, Дмитрий Фторов, являюсь сенатором на положительное голосование партии «Единая Россия». Приветствую всех. Дмитрий Фторов, претендент для списка кандидатов в депутаты Государственного совета Татарстана 7-го созыва. Я подал документы для участия в предварительном голосовании партии «Единая Россия». Здравствуйте, я Валиев Фаат Валиевич. Являюсь членом партии «Единая Россия». Меня зовут Асхадульна Алия Исуровна. Я родилась 3 сентября 1989 года. Таныш йөзләрдә таныш булмаганнар да күп. 343 кешенең күпчелеге 8%-е 31-дән 40 яшькә кадәр. 53 кешенең яше 30-га да җитмәгән. Һәр 5нче катнашучы 50-гә җитеп килә. Һөнәри өлкәләрен алганда күпчелек энергетика, нефть, газ сәнәгате комплексы предприятиеләреннән, мәгариф, мәдәният, дәүләт хезмәтендәгеләр, урта һәм кече бизнес вәкилләре. Ә менә хокук сакчылары, авыл хуҗалыгы, транспорт өлкәсеннән гаризалар кимегән. Ә министр гомумән юк. Анализ ясасак, нинди категориялар тавыш бирә дигән вакытта 90% югары белемле. Шунысына игътибар итәсе килә. 75% иратлар, 25% хатын-кызлар. Ягъни иратлар арасында кандидатлар күбрәк. Иң өлкән безнең документларын тапшыручыга 74 яшь. Андыйлар да бар, пенсионерлар да бар. Әгәр дә инде хезмәт юнәлешләрен алып караган вакытта, вакытлы матбугатта безнең инде промышленность, сәнәгать өлкәсеннән кешеләр дәүләт советына бармый дигән сүз булды бит инде, шулай бит. Әмма дә ләкин документлар тапшыручыларның 42-се бу инде безнең нәкъ менә сәнәгать өлкәсе кешеләре, ягъни бу промышленность, энергетика өлкәсеннән. Моннан тыш безнең 32 кандидат ул бизнес. Документ тапшыручылар арасында 67 кеше дәүләт сайтының хәзерге 6нчы чакырылыш депутатлары, 21 парламентта даими рәвештә эшләүчеләр. Бердәм Россия партиясеннән сайланырга теләүчеләр я партия тарафдары, я партия әгъзасы булырга тиеш. Партиягә кермичә генә депутат булып булмаячак. Килсеннәр, халык аларга карасын, сайлаучылар бит. Танышсын, кем халыктан менә шушы алдан тавыш бирү процедурасын үтсә, тавышларын җыялса, без аларны шат булабыз күрергә. Эшләмәгән эшләребез дә күп әле. Аларны да халык алдында җаваплы булып, тагын дөньяга ашырырга дигән ният белән тәкъдим булса, карарбыз да халык өчен хезмәт итү безнең вазифа. Фәрит Мөхәммәтшин алдан тавыш бирү өчен үзе дә документларын тапшырды. Ул республика парламентын озак еллар җитәкли. 6 чакырылыш дәвамында эшләгән кеше. Аның канаты астында хезмәт куючы күп кенә депутатлар да парламентта эшчәнлекне дәвам иттерергә теләк белдергән. Госсоветның аның зур миссиясе бар. Иң беренче безнең республика ул зур адымнар белән алга бара. Икенчесе менә без гарант булып торабыз мондагы федерализмны саклау һәм үстерү буенча. Үзегез белеп торасыз. Телләрне, гореф-гадәтләрне саклау буенча. Шуңа күрә мин бу эштә үземнең көчемне, үзем белгән белемнәрне, тәҗрибәне кулланырга мөмкинлек бар дип саныйм. Но соңгы сүзен халык әйтәчәк. Ул безне сайлаячакмы, сайламаячакмы, ул хәл итә. Дәүләт Совет рәисе урынбасары Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе җитәкчесе Марат Әхмәтов алдан тавыш бирүгә гаризаны 1 апрельдә бирде. Үзе туган телдә иң оста сөйләшүчеләрнең берсе һәм аны бу составта татар хакын хаклаучы иң көчле кандидат дип юкка гына әйтмиләр.
Бу үтеп бара торган шушы 5 ел эчендә дә без халык белән бик тыгыз элемтәдә һәм аралашып, аларның һәрбер ихтыяҗ мөрәҗәгатьләренә җаваплы карап, алар белән эшләдек. Менә инде әгәр дә киләчәктә ышаныч була торган булса, республикабыз халкыннан сайлаучыларыннан бу эшне дәвам итәргә дигән теләктә. Алдан тавыш бирүдә берничә тапкыр һәм беренче генә катнашучы кешеләр бар. Татарстан Халыклар Ассамблеясы Советы башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Вәлиуллин шундыйларның берсе. Петербургта 9 ел эшләү дәверендә мин Татарстанның нинди гүзәл һәм нинди матур җирлеге икәнен күрдем. Ринат Вәлиуллин Санкт-Петербургта Татарстанның вәкиллеген җитәкләгәннән соң быел кабат Татарстанга кайтты. Дәүләт Советының 7нче чакырылышына депутат булып сайланырга теләвен халыкка файда китергә тырышу белән бәйләп аңлата. Шуннан да мин үземне дә биреп карадым. Ни булыр ул инде халыкның сайлауыннан тора. Ләкин менә монда хәзер бер нәрсәне аңлыйсыбыз бик каты килә. Үзебезнең менә шушы телне саклау, милләтне саклау, мәнфәгатьләрне саклау һәм дә шуның белән бергә без үзебезнең күп милләтле Татарстаныбызны шушындый халәттә саклау халәтендә. Менә мин әйттем, чыннан да Татарстан үрнәк дип. Һәм аны бүтән җирләрдә дә әйтеп киләләр. Чыннан да менә бездәге булган шушы халәт, бездәге булган милләт ара, дин ара мөнәсәбәтләрнең шушындый җылы мөнәсәбәтләрдә булулары, һәм инде әйтергә кирәктер, менә ул инде безнең өчен генә Россия регионнары өчен генә ул күп кенә чит илләр өчен дә үзенә күрә бер эталон булып тора, һәм без аның белән бик каты горурланабыз. Алдан тавыш бирүдә катнашучылар арасында Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров бар. Татар иҗтимагый оешмалары белән күп еллар эшләү тәҗрибәсен милләт файдасына кануннар чыгаруга юнәлтергә җыена. Әлбәттә, Дәүләт Советында татар сүзе яңгырарга тиеш. Татарның мәнфәгате җиткерелергә тиеш. Шул ук вакытта маңа хәтле күтәрелгән мәсьәләләрдә, бүгенге көндә актуаль булып торган мәсьәләләрнең дә ул тел мәсьәләсеме, ул бүгенге көндә кискен торган мәсьәлә, милли мәгариф, милли мәдәният, тарихи мирасыбызны барлау һәм аны яшь буынга җиткерү мәсьәләләре. Безгә бүгенге көндә аны югары яссылыкта айрым бер татар сүзе аркылы яңгыратырга кирәк Дәүләт Советында да. Бер караганда безнең парламентның үзенчәлеге, бездә бик аз юристлар. 32 яшьлек күп бала әтисе Айнур Җәлилов Дәүләт Советына депутатлыкка үзен сынап карарга җыена. Ул юрист. Офисында беренче татар юристларының портретлары эленеп тора. Хәзер бу шәхесләр турында китап чыгарырга тели. Шулай ук КФУның юридик факультет студентлары арасында махсус стипендия булдырган. Төп таләп татарча белүләре һәм сөйләшүләре. Парламентка да юристлар кирәк ди. Ил үзгәрә. Дөнья хәл үзгәрә. Бөтен җирдә дә бара импортозамещение. Шул нидән дә карасак, безнең күпчелек законнар, күпчелек практика ул Европейский суд по правам человека, халыкара хукук белән бәйле иде. Һәм хәзерге көндә бик күп пробеллар бар, безгә бик күп белән үзгәртергә кирәк. Әлбәттә, бу көндәлек эшли торган зур эш. Зур планнар белән янып яшәүчеләр арасында яңа заман җәмгыяте дә бар. Һәр хәлдә алар үзләрен шулай дип атый. Бу 3 кешенең берләшеп документ тапшыруы беренче очрак. Алдан тавыш бирү процессы безне тагын бер тапкыр ныграк берләштерде. Безнең инде идеялар туры килә, фикерләр туры килә, җәмгыятькә файда китерәсе килә, республикага файда китерәсе килә, халык өчен эшләсе килә. Безнең оешмада инде 3 төп юнәлеш бар. Һәрбер менә безнең Татарстанда яшәүче кешеләрне берләштерә торган. Мин инде менә мәсәлән 18 ел укытучы буларак белем бирү системасын алдым. Менә безнең командадагы Ленар, ул безнең здравоохранение, ул инде безнең менә сәламәтлек саклау ягыннан эш алып барса, инде безнең менә дустыбыз Рәсим, ул инде җәмәгатьчелек ягыннан, җәмәгатьчелек ягындагы контроль ягында һәм шулай ук культура, менә мәдәният ягын ала. Менә без 3 һәрбер кешене берләштергән шушы 3 юнәлешне алып эш алып барабыз. Башкачарак күрәбез яңа заманны. Яңа заманда яңа фикер, яңа заман кешеләре кирәк. Шуңа күрә менә берләшергә дип уйлыйбыз. Закон буенча праймеризның шартларын үтәү өчен нәрсә кирәк, барысында өчәү эшлиләр. Ничек кенә булмасын, агачны да алар бергә утырта, мәңгелек утка да бергә чәчәк сала. Менә алдан тавыш бирү процедурасында мондый командалар берәүдә юк. Менә анда безнең хәзер 400-гә якын катнашучы кеше бар. Ә менә шулай берләшеп команда булып эшләгән, нәтиҗәгә юнәлтелгән эшләгән команда юк. Милләт һәм гомумән республика халкы мәнфәгатьләрен югары минбәрдән яклау һәм саклау киләсе 7нче чакырылыш депутатлары җаваплыгында булачак. Бүгенгә менә шушылар. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән сау булыгыз.